Тапшыруыбызның матур bir дәвамы буларак, хөрмәтле якташыбыз Сулейманова Сания Мөхәммәтшә кызына багышланган котлау хаты яңгырар. Бүген аңа 55 яшь тула. Шул форсаттан махсус аңа дип якыннары теләкләр сайлап хат язганнар. Саниябыз Иршатыбыз белән 1987 елдан алып менә инде 32 ел матур гомер кичерәләр. 2001 елны бердән-бер көтеп алынган сихетле кызлары туып, гаиләләрен бизәп җибәрде. Алсукаебыз барыбызның да шатлыгы. Самара өлкәсенең Шигоны бистәсендә Сулеймановлар гаиләсендә ул 3нче килен. Арабыздан нык яратканы, акыллысы, хөрмәт ителгәне. Бер мәҗлестә аларның гаиләсеннән башка үтми. Беренчеләрдән булып алар авыр вакытта да, шатлыкларда да килеп җитәләр. Менә әкрен генә Саниябыз намазга да басып укырга тотынды. Күзләребез тимичә, әлеге изге эшен дәвам итсен иде. Сания ул үзе дә 4 абый өне һәм 5 апа-сиңел арасында үскән зур чиркли кызы. Шуңа күрәдер аңа безнең ишле гаиләдә артык авыр булмады. 32 ел бер-беребезне хөрмәтләп, матур яшәп киләбез. Кадерлебез, ихлас йөрәктән котлыйбыз сине матур юбилеең белән. Жан юлдашың Иршатыбыз белән исәнлектә, саулыкта, бәхет күлендә йөзеп, алсуны башлы күзле итеп, оныклар күрү бәхетенә дә ирешегез. Без сезне бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Сания дигән исемең бигрәк килешеп тора. Сизәбез без, килерләр дип ул хәзер табын кыра. Җитте синең туган көнең, котлауларны кабул ит. 100 яшеңә кадәр җаным шундый матур булып җит. Йыракларга бармасак та сәламнәрне юллыйбыз. Сине бер генә сәгать тә сагынмыйча тормыйбыз. Балакайың сиңа бары шатлык кына китерсен. Яраткан ирең дә бүген бәйләм чәчкә китерсен. Алтыныбыз, күз карабыз, яратабыз үзеңне. Гел күриек без шатланып, очкын сипкән күзеңне. Иң изге теләкләр белән Шигоныдан кайнана әниегез, Сызрын шәһәреннән Алисия апа һәм Хусайн абый, Дергачи бистәсеннән Сулейман абый, Фәридә җиңги, Илдар һәм Лөкман. Мәскәү шәһәреннән Илдус абый, Мәйсәрә җиңги, Әлфия, Наилә һәм Гүзәл. Никулина станциясеннән Нурисә, Илдар, Айса һәм Әнвәр. Зур Чиркли авылыннан Мөнир абыегыз. Сания апа, бар якыннарыгызның изге теләкләрен матур җырга терәбез. Бәхетле булыгыз. Сезнең өчен җырлыйм, сезнең өчен янып киямән. Шатлыкларым барда сезнең өчен, хәсрәтләрем җилгә сөйләрмен. Күңел күгем аясы җаным тыныч, туганнарым булса янымда. Сау сәламәт булып күрешүләр, насыйп булсын тагын да. Күңел күгем аясы җаным тыныч, туганнарым булса янымда. Сау сәламәт булып күрешүләр, насыйп булсын тагын да. Туганнарым минем, туганнарым, һәрберегез якын йөрәккә. Шундый бәхет килер иде микән, теләп тә. Күңел күгем аясы җаным тыныч, туганнарым булса янымда. Сау сәламәт булып күрешүләр, насыйп булсын тагын да. Киңәшчеләрем битсез туганнар, киңәшлеш белән таркалмас. Шундый бәхет килер иде микән, бер югалтсаң туган табылмас. Күңел күгем аясы җаным тыныч, туганнарым булса янымда.
Sağ selamet olup güreşüler Nasip olsun tağın tağında Күңел күгем аясы жаным тыныш Туғанларым болса yanımda Sağ selamet olup güreşüler Nasip olsun tağın tağında Sağ selamet olup güreşüler Nasip olsun tağın tağında Sağ selamet olup güreşüler Nasip olsun tağın tağında Күңел күгем аясы жаным тыныш Туғанларым болса yanımda Sağ selamet olup güreşüler Nasip olsun tağın tağında Күңел күгем аясы жаным тыныш Туғанларым болса yanımda Sağ selamet olup güreşüler Nasip olsun tağın tağında Sağ selamet olsun tağın Nasip olsun tağın tağında